Ушу көндәрдә Айык авыл 2021 республика конкурсы сектәрендә Сәлих авыл клубында районыбызның төрле социаль тармак оешмалары итәкчеләре урындагы авыл халкы катнашлыгында бердәм гаилә консультациясе көне узгарылды. Сәлихтар төрле социаль программалар, алкоголле эсемлектәр эсеү, тәмәке тартуның кире яктары турында мәгълүмат тыңланы. Bizning rayonda da mana bugungi kunda учетта 163 kishi turadi alkogolizm auruida. Shularning 80dan ortig'i xotin-qiz. Mana ol shunday statistika durusini aytganda men mana уже 86-yildan beri narkolog bo'lib ishlayman. U vaqtda rayonda 300'lep alkogolizm bilen sivri bilen uçutta tursalar, şularının 5'sine kadın kızı. Ya bugünkü günde yartısından artığı. Şuna o действительно как mana epidemiya gibi. Halk arasında, особенно kadın kızlar arasında büyük nık taralgan. Birden mında turmuş o'zgaruvi de, конечно, влияет. Her әлеге вакытта ул идеология үзгәрү тоже анага шулай йогынты ясады. Ни өчен дисәң, менә ирләре күбесенең ситте эштә. Хатын-кызлар бер үзе. Ул дөньяны да көтә, баласын да карай, барсы да аның илкәсендә. Шуның аркасында ул көпкенә проблемалар возникает. Кайсы искелеккә бирелешеп китә, кайсы бүтән юлга баса. Ну, тулы семьялар, шуңа именно парлы семьялар саны да әзәя шуңа күрә. Әйткәндәй, буның иш очрашуларда халык үзләрен борсыган һорауларга җавап таба ала.